Татар яшьләренә беренчедән татар булу ул шундый модны булырга тиеш. Теге син бит татар булып туган бер кая китәлмисең. Времена не выбирает, в них живут и умирает дигән шагыйрь. Шуның шикелле атанан сайлап алып булмый, татар булып туган татарның менә син горурланырга тиеш. Горурлык өчен нәрсә кирәк? Менә күз алдына китерә, беренче Казан. Бу шәһәргә килеп без кая гына булмыйбыз. Без дисә, ой, сезнең Казаныгыз, ой, сезнең Казаныгыз, без Казанда булдык. Biz булмаган менә бөтенесе мактыйлар. Менә бу мода. Казанга барып кайту, Казан белән горурлану, без Казан белән горурлану. Ул инде татар белән горурланган шикелле. Менә безнең Казанда, ул анда бөтенләй бер кергән. Менә шушы Казан белән горурлануга. Анда татар милләтеннән булуың белән, эшчәнлегең белән. Чөнки без Россия төбәкләренә караганда үзенчәлекле регион, үзебезчә яшибез, үзебезчә эшлибез. Biz Şimbə kində yaşayırız, Yalkında yaşayırız. Bəlkə bu dürüst də түгелдер. Но эшләмәсәң, bütün нәрсә туктый шикелле һәм бу мөхитне матурлыкны тудырасы авыр. Икенчедән инде әйтәм, шу Казан белән горурланыйк һәм татарча сөйләү, тагы бер тел белү ул минемчә яңадан әгәр дә ана телен беләсең икән, Кытай телен өйрәнгән шикелле ул. Әгәр белмәгән кешегә инде. Безнең бит менә бер нәрсә эшләп булмый. Шундый заман bik tiz yaşayız, tiz aşıyız, tiz yürüyüz, tiz siliybiz. Bütün нәрсә tiz bara. Şunday zor yaşın tizliginde, менә бар нидер күзәнәкләрдә безнең бар шундый мәдәни код, культурный код, то есть генетик код. Ул бер кая китәлмисең ардан. Нинди генә телдә сөйләсәң дә, ул синең ниндер көнкүрешеңдә барып бәреп чыга кайындыр. Шуңа күрә, вот я, наверное, син шундый, наверное, ты из татарской крови, син шундый, син, наверное, татар булып тугансыңдыр. Миндә татар бар дип сөйлиләр, мактанабыз инде. Татар булу бик ни булырга тиеш, шундый модны дип әйтим. Гришковец килгән монда бер заманны. Казанга 2005 елда, 2006 елдамы? Кыйммәт билетлар, халык тулган бер үзе сөйләп утыра, армиядә булганнар спектакль инде бу. Мен әйтәм, карап кіріп кеттік, қызық болды, ақырдан интервью бере. Мына нешік кішілерді театрға ертірге дейбіз енді біз сұрайбыз. Сізде мода бұл тудырғызды. Мына Қазандан мода туды бит спортқа. Бүтін кіші ери спортқа, Рубинға ерейбіз, Акбарсқа ерейбіз. Мына тілге де, татар болуға да мода болуға тиіш, мода болуға тиіш. Әлбәтте бұл әбірге мына шы шаралар кере барса да, Сабан туйдан башлап, бүтін өткәрәтілген шаралар, татарның мәдәни шаралары, аның спорт ярышлары. Шул команданың исеме генә менә Акбарс. Әйбит, ул уже Акбарс. Ул бөтен исемнәр бәйле, архитектура, гомумән бөтен нәрсә керә шу татар булуга. Татар булуның артыбызда ышанычлы фундаменты бар, аның Казаны бар. Казанның матурлыгы, бүгенгендә бүтән шәһәрләрдән аерылып торуы, Россиядә 3нче кала булып, менә шушылай аның үсүе, төрле телләрдә матур әйбәт итеп тирләнелүе, телгә алынуы ул зур алтын шундый байлык безнең. Шуңа күрә таянып, мин татар дип, гурурлан белән без Рәсәй була берибез, чыгып татарча сәнәшәбез, сөйлибез, уялмыйбыз. Мин шуны әйтәм, безнең уяла торган вакыт бар иде. Мин студент вакытта трамвайда җиргәндә без инде качып пысып кына татар сөйләшәсең. Замечание иде. Күз алдына китерегез. Менә Татарстанның алдыга килгән ике президенты, алар миңа хәтле бугын. Миннән берсе 10 яшьтә зур, икенчесе инде башы 37 елгы, 30 яшькә зур диярлек. Менә шушы кешеләр, студент яшь кешеләр авылдан килеп, Казанны үзгәрттеләр. Һәм Казан үзгәрде, бүген яшьләр монда бүтәнчә яшиләр, бүтән мөхиттә, бүтән пространствода, аларның бүтәнчә уйлыйлар. Алар ничектер менә алар өчен Казан, ул менә шулай булган, шулай булырга тиеш, һәм шулай булачак шикелле. Без бит бүтән Казанны беләбез. Шуңа күрә татар булу модны, Казан модны, Казанны менә шулай үзгәртүчеләр. Менә бүтән әйбер монда сыйган барсына. Шушы зур саллы эш кергән. Татар яшьләрнеке үз замандагы. Бу кешегә һәр шак нидер җитми. Кара икмәк булса, ак җитми. Шушып йөргән шакта аяк җитми. Атлап йөргән шакта ат җитми. Аты булсаның машинасы җитми, шар өчен ракетасы җитми, планетасы җитми, җир җитми. Бу кешегә ифрат күп җитми. Шул кешегә ләкин кайчагында
Başlarına kaygı düşüp mü? Bina hakka kayıp küterip mi? Gamsızlıktan canı üşüp mü? Appakını da kappara buya, maturunu da yemsiz kürgende, yaktı dünya bilen bakilleşip, halaketin izlep yirgende, şul yolundan tartıp alırışın, ul kişiye bir girek az yete, bir жылы söz. Bir жылы söz, canlı öğretirlik, bir жылы söz ana naz yete.